Тормыш ағышында мәңгі шаушу, гел бір яқтан таңнар яқтыра. Шул тәулікнің ғади бір мезгілін туқтатырға бізге не тұра. Әйдә бірге жырлайық, йөрәк тағын шулай яшнәрме. Киләчәкнең бүгенгесен сайлый, яңа гасыр татар яшьләре. Әйдә татар кушыл ағымға, милләтебез киләчәге өчен нигез ташы монда салына. Әйдә бергә җырлайык, йөрәк тағын шулай яшнәрме. Киләчәкнең бүгенгесен сайлый, яңа гасыр татар яшьләре. Яңа гасыр татар яшьләре. Яшьләрсез әзерме? Без әзербез. Ишетмим әзерме? Без әзер. Бу дөньяда кем без? Татар яшьләре без. Киттек бергә. Әйдә бергә җырлайык, йөрәк тағын шулай яшьләрме. Киләчәкнең бүгенгесен сайлый, яңа гасыр татар яшьләре. Әйдә бергә җырлайык, йөрәк тағын шулай яшьләрме. Киләчәкнең бүгенгесен сайлый, яңа гасыр татар яшьләре. Без бит ул халкыбыз, киләчәге байлык бар бердәмлектә. Янар йөрәкләр, сүнмәс рухыбыз татар